Бұл вақытта міне біз Рифат белән барганда сөйләштек. Мұндағы мәсәлән губернатор төмәннән килгән, мәсәлән төмәндә булдырганда гомумән башка вазгыять шулай. Ягъни андагы җирле халык үз җирендә хуҗа түгел кызганычка бар. Инде монда без беләбез теге шәһәр заматусында Екатеринбург bizde gradостроительный әйберләр белән бик мавыгалар, аннан совет заманында әлбәттә совет власти тарафыннан монда шактый гына көч акча түгелгән булган, монда сугыш вакытында шактый гына кадрлар килгәннәр, аларның хәтта менә урам буйлап йөреп чыксаң да монда якут фамилияләр. Бу бик әйбәт әлбәттә. Ну, шул вакытта мәсәлән Татарстан һәм Казан совет заманында мин үзем Ульянда тусам да, 2 яшь булганда без Казанга күченеп килдек. Мин шул вокзал каршында тордым һәм гел каникул вакытында Ульянга барып килдек без. Анда торасың да поездга һәм 6 сәгать эчендә барып җитәсең. Ул вакытта инде Ульян город союзного значения иде. Барлык әйбер бар иде, колбаса дисең, башка әйбер дисең, чиста, пак, матур трамвайлар йөри торган булганнар анда. Казанда ашәкелек, нидер разруха фәлән теге, гел мине аптырашта калдырады. Нишләп шулай? Без вроде тырыш халык, тырышабыз, без торган җирдә. Бәдрәфе икенче дворда иде, су икенче дворда иде. Кичкенә генә бер бүлмәдә тордык. Ну, шуннан соң 90-нчы елда минем әни Дамир абыйлар белән бергә милли хәрәкәттә катнашты. 90-нчы елда без киттек Болгар җыенына, Мисырда. Һәм шунда бер акыллы бер бабай безгә шулай дип аңлатты. Менә карагыз, менә сез, яшьләргә безгә сөйли. Менә сез ди бәрәңге утыртасыз ди. Тәп келгәйсез анда су сибәсез фәлән дигән анда колорас күзләрне җыясыз ди. 100 капчык җыйдыгыз ди, күзен, аннан соң олабыз килде, 98 капчыкны ала да китә. Менә Татарстан белән шулай 98% без җыйган салым акча Мәскәүгә китә. Аңа күрә бу 2% калган акчага без барлык инфраструктураны булдырырга тиеш идек. Аны хәтта безнең шул бер яшьләр форумында Фарид Мөхәммәд, ул безнең парламент җитәкчесе шулай әйтте. Без хәтта кайдар авыл җирендә мәдәният йортын төзү өчен Мәскәүдән сорарга тиеш идек. Хәзер дә шундай. Ул чыннан да гадәттән тыш иде. Нормаль әйбер, чөнки федерализмда андай бер булырга тиеш түгел. Ул җирле хөкүмәттә үзенең вазифалары булырга тиеш. Ну, ул кызганычка каршы юк. Аннан соң менә безнең шулай дустыбыз бар. Якутиядә Шамаев, ул Дамир абыйлар белән бергә Дәүләт думасына барырга тиеш иде. Ул шул сез белгән Якутиянең Якутский мэры бар иде анда. Ксентия Сардана ул теге фарсы сүзнең герой кебек бахату. Ул аның мөдәррисе иде, ягъни кешесе иде. Һәм бу миңа шалтырата, әйтә, менә ничек булырга ди, ул үзе профессор анда, лицей директоры. Без ди менә безнең җитәкче ди Айсен. Ул миңа шалтыратканда мине Айсен ди. Ну, Айсен исем дип белә. Айсен Николаев. Менә ди без шундый икеләтеп нидә вазгыятта ситуациядә. Бер яктан әгәр дә безнең җитәкче ди Единая Россия, Бердәм Россия түбән результат бирсә, тавыш бирсә, аны, скорее всего, алып куярлар. Икенче яктан анда протест хисләре бик көчле. Бу әйтә, безнең хәтта намзат бар, Дельпас тарафыннан уйладырган бер абзый, ул анда Справедливая Россия кешесе, и ул куйса ди, ул безнең Якутияны бетерәчәк. Менә шундый странный бер карасаң сәяси әйбер, и буларга да эшләргә туры килде. Ничектер менә үзләренең позицияларын саклап калырга кирәк ди. Ягъни без бөтенбез менә шундый
берді. Чөнки безнең җитәкчелектә Татарстанда да шулай хәзер. Бер карасаң, әйтәләр, конечно, бераз тәнкыйтьләргә кирәк. Но күп тәнкыйтьләсәң, Мәскәүдән анда тегесе кайтмый инде. Сез беләсез, безнең ире шәхси компания иде ул. Ул Шәймиев балаларның, малайларның кулында иде. Таyyip шуның яртысын Сибур дигән зур компания тартып алды, көчләп алды. Мәҗбүр иттеләр, югарыдан фәрман килеп, приказ килеп, саттырдылар.